dostlar. İsənmisiz bizning nəni yıldızlarımız hamalarının ətiyəniləri. TMTV kanalında bol salyanka başlanır. Naqta şulay, studiyada biz bugün ikav, min Baybulat hem Min ismine Garipova. şulay ettirib biz başlayız. Гадәттәгечә бүген хит парадтан төшеп калган җырчылар белән саубуллашабыз. Бүген 2 җыр төшеп кала. Веснушка Терекемен һәм Зәхрә Усманова уңышлар телибез сезгә. Уңышлар сезгә һәм сезнең клипларыгызны тагын бер кат карап узыйк әле. Төшеп калган башкаручылар арасында бездә бит әле Ясминә премьера да бар. Каршы алык дуслар. Игътибар экраннарга. Birsin күзләп, үскән җирен эзләп, кошлар кайта туган ягына. Birsin күзләп, үскән җирен эзләп, кошлар кайта туган ягына. Ара якын түгел, сине көтә күгел, кайчы иркәм, кайчы яныма. Ара якын түгел, сине көтә күгел, кайчы иркәм, кайчы яныма. Тагын килде язлар, мине соң кем назлар, моң суланып кеткән чагында. Тагын килде язлар, мине соң кем назлар, моң суланып кеткән чагында. Йөрәк ничек түзәр, ул бит өмет өзәр, син кайтмасаң иркән яныма. Йөрәк ничек түзәр, ул бит өмет өзәр, син кайтмасаң иркән яныма. Кабат китә кызлар, күптә түгел азлар, җылы якта алар кышларлар. Бабат китә кызлар, күптә түгел азлар, жыл якта алар кышларлар. Күз яшенә манып, атларымны алып, сәлам әйтегезче коштайлар. Күз яшенә манып, атларымны алып, сәлам әйтегезче коштайлар. Тагы бер кушылып безнең белән дуслар әйдәгез. Ара якын түгел, сине көтә күгел, кайчы иркәм, кайчы яныма. Ара якын түгел, сине көтә күгел, кайчы иркәм, кайчы яныма. Кайчы иркәм, кайчы яныма. Кайчы иркәм, кайчы яныма. Дуслар, сез TMTV каналында эфирда бol salyanka тапшыруы. Әйе, нақта шулай, дәвам итәләр кемнәр? Әминә һәм Мәдинә Расуловалар.
Ясмина, син беләсеңме, менә Илинаның җырын бик күпләр яратып өлгергәннәр икән. Мин килешәм аларның фикерен белән. Мин дә килешәм аларның фикере белән. Менә әйдәгез әле хәзер бергәләшеп аның чыгышын карап узыйк әле. Экраннарда Элина Чеботарева. Ясмина, хәзер бит экраннарда безнең коллегабыз булачак икән. Кем бу Байбулат абый? Кем булсын инде? Менә уйлап карыйк. Наилә Славина. Наилә Славина, сусиңа. Жырла, жырла дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк? Жырла, жырла дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк? Эй, сезгә нинди җыр кирәк? Сезнең өчен җыр җырларга сандугач теле кирәк. Ай җаный, сандугач теле кирәк. Уфа Казан юлларының баганалары шыршы. Уфа Казан юлларының баганалары шыршы. Hey, баганалары шыршы. Башларыңа моңнар төшсә, сездә булырсыз җырчы. Ай җаный, сездә булырсыз җырчы.
Безнең юллар буе үләне карап үтәргә кирәк. Безнең юллар буе үләне карап үтәргә кирәк. Карап үтәргә кирәк. Җыр белмәгән, җыр сөймәгән безнең Казанда сирәк. Ай җаный, вай җаный, безнең Казанда сирәк. Ай җаный, вай җаный, безнең Казанда сирәк. Безнең Казанда сирәк. Biz olga taба davam etib, сөзне нәни йолдызыбыз Айдинәгә тапшырасыбыз килә. Менә аның име Ясмина теге Дәватимә дигән җырын бик күпләр менә бик яратып өлгерделәр, ошаттылар инде. Без дә яратык ул җырны. Афәрин Айдинә. Афәрин Айдинә. Үз балыңды яратасың, сен мине дәватием. Сиңа булган рәхмәтемне ничек кенә әйтәм. Синең кебек дәватиләр булса да бик сирәктер. Һәр балага шундый әйбәт дәватиләр кирәктер. Синең кебек дәватиләр булса да бик сирәктер. Һәр балага шундый әйбәт дәватиләр кирәктер. Күңелемне күрәсең гел, вакыт юк дип тормыйсың. Арысаң да минем белән, әллә ниләр уйныйсың. Синең кебек дәватиләр булса да бик сирәктер. Һәр балага шундый әйбәт дәватиләр кирәктер. Синең кебек дәватиләр булса да бик сирәктер. Һәр балага шундый әйбәт дәватиләр кирәктер. Дәватилә, дәванилә, балачакка низидә. Аларның җылы кочагы безне бәхетле итә. Синең кебек дәватиләр булса да бик сирәктер. Һәр балага шундый әйбәт дәватиләр кирәктер. Синең кебек дәватиләр булса да бик сирәктер. Һәр балага шундый әйбәт дәватиләр кирәктер. Дәватиләр кирәктер. No, Ясмина, әйдә сөйләп җибәр әле, без хәзер ни эшлибез? Тапшыруны дәвам итәбез. Тапшыруны дәвам итеп, сүзне Әлият Хатуллинага бирәбез. әйе, Алия Фатуллина, сүз сиңа. Шылтыр-шылтыр җырлап кына аккан, килдем әле шишмә янына. Сулар түгел, моңнар җыеп алдым. Белдерәмә минем ушыма шишмәнең ул сулары, тасмалардай озын аппак юллары. Бер кайчан да тынмасыннар җырлары, барып җитсен күңелләргә моңнары, җыр моңнары. Шишмә башы типкән йөрәк сымак, ташлар ярып чыга сулкылдап. Кояш яктыр сында көзге төсле, көмеш суы китә шылтырып моң шишмәнең ул сулары, тасмалардай озын аппак юллары. Бер кайчан да тынмасыннар җырлары, барып җитсен күңелләргә моңнары, җыр моңнары.
Шишмә моңы күңелләргә якын, әллә аны тыңлап үскәнгә, әллә инде ул чыкканда килеп, моңлы суын учлап эчкәнгә бу шишмәнең ул суларын тасмалардай озын аппак юллары, бер кайчанда тынмасыннар җырлары, барып җитсен күңелләргә моңнары, җыр моңнары ул шишмәнең бу сулары, тасмалардай озын аппак юллары, бер кайчанда тынмасыннар җырлары, барып җитсен күңелләргә моңнары, җыр моңнары. Ясмина, хәзер кемне игълан итәбез? Айза һәм Кәримә Мустаеваны. Айза һәм Кәримә Мустаева, димәк, берсе шәп итеп җырлый, икенчесе матур итеп курайда уйный. Карап үзе килә. Aşıp yeri ballanarda algılı kübeler, anım belen oynabada rehdeki bergeler, şişkelerden albagılı takıyalar üremen, oynap şırlap dual yakta bakıda besemen, beklerim inem kebip dual yakı belegen, eşip eşip oynap yerim balaşağım tüneler, beklerim inem kebip dual yakı belegen, eşip eşip oynap yerim balaşağım tüneler. İreklemin kübelekte tüpeske şirimde, Miңа да бит туган ягым берген ул кергенә, шишкәләрдән алыгылы такыялар үремен, уйнап җырлап туган якта бәхете бесәмен, бәхетледер минем кебек туган як күбәләгән, эшеп уйнап йөрим балачагым күңелләр, бәхетледер минем кебек туган як күбәләгән, эшеп уйнап йөрим балачагым күңелләр. Бәхетледер минем кебек туган як күбәләгән, эшеп уйнап йөрим балачагым күңелләр. Бәхетледер минем кебек туган як күбәләгән, эшеп уйнап йөрим балачагым күңелләр. Бәхетледер минем кебек туган як күбәләгән, эшеп уйнап йөрим балачагым күңелләр. Ясмина, менә нишәптер хәзер име берәр теге
Qur'ay тавышы тыңлыйсы килеп китте. Әйдә игълан ит әле теге безнең яраткан төркемне. Курайчылар төркеме каршы алыйк. Ясмина, менә хәтерлисеңме, балалар премиясе тапшыру тантанасында Амелия Фатхиева һәм Илюся Хужина чыгышын? Бик урынлы сорадың бай Булатов, чөнки алар дәвам итәләр. Нәкъ шулай, шәп дуэтны каршы алыгыз. Сходова
Ясмина, менә алдағы позицияда анда Мәлика Юнусова. Ул теге әни турында җыр җырлый, шулай бит? Нәкъ шулай, әйдәгез бергәләп каршы алыйк. Әйдәгез каршы алыйк әле, Мәликә, сүз сиңа. Кем иртүк назлап уята, һәр чак ярдәмдә, ни булса да аңлый белә, әни әлбәттә. Йомшак кулы назлы йөзле, ягымлы сүзле, дөньяларда юк башкалар, әни шикелле. Әни янда булган чакта, һәр чак елмаям, әни ничек мин дә шулай аны яратам. Йомшак кулы назлы йөзле, ягымлы сүзле, дөньяларда юк башкалар, әни шикелле. Дөньяларда юк башкалар, әни шикелле. Я, дусларым, дускайларым, туганнарым, иптәшкәйләр, без алдагы җырчыны игълан итәбез. Алда бездә 2 җырчы каршы ала. Безне хәтта 2 җырчы каршы ала. Дөрес, Ясмина. Алар Раяна Magic һәм Марат Яруллин. Бергәләп карап китик, шулаймы? Әйе. Әлі кешкада! Что-то вообще ищет тебе, Зайда Тауш Киригес, давай! Береләнгән гөлләремә сулы сиптен иркәләп, Кисләрендән күлдең бугай, калмады үпкәләп. ал шешкә аты гел
şatlanıp Al şişke altı güllerim Günde sular sipkenge Özülür ele uzegin Min isine düşkende Al şişke at güllerim Günde sular sipkenge Ezilir eli üzegin Min isine düşkende Şişkelerden taşlarına Sibele kuzdurlarım Hislerim taşkan katturu Güngelimle Şeyde bir kakasın damay Al şişke altı güllerim Günde sular sipkenge Özülür ele uzegin Min isine düşkende Al Şişke altı güllerim Günde sular sipkenge Üzülür eli uzegin Min isine düşkende Dostlar, bizne sotsial şilterlerde qara barıgız. Anda indi türlü sahifeler, oyunlar, bulaklar. Yazılığız bir bulayık. Yangalıklarını birinci biligiz. Şimuşine bilgeler işin Şığışlarını iske tüşürüp uzabız. ihtibar ekranlarga. Araya pıntügül, sinekli de gül. Vay çirkem, vay yanıma. Ayrım ayrım yıllar şaklarda Bir gece ırlap gımır idildi Gitmi köngelinden minem hiç Şul ziyekli ilikayem Adam benim süygen halkım Onda süygen enikayem Ay moydem moydem moydeden şeşide Ay moydem moydem moydeden şeşide Moydeden şeşide Moydkenge koygırmağız bizning yaşgım mürüde Senin kebek devatiler Bulsa da bek seyrektir Karbalağa şandı eybet Devatiler gerektir Senin kebek devatiler Bulsa da bek seyrektir Karbalağa şandı eybet Devatiler gerektir Şişmenin usulları Tasmalarday uzun opak yolları Bir koşanda tımmasınlar jırları Barıp jitsin ko'ngillarga mungları Jir mungları Baxtlarim benim kebek tuğan yakı belege Aşıp aşıp oynab yerim bala çağım tüneler Baxtlarim benim kebek tuğan yakı belege Aşıp aşıp oynab yerim bala çağım tüneler
Торган шоқтан әр шоқ yılmayan Al şişke adı güllerim Günde sular sipkende Özülür ele uzagın Min isine düşkende Hit paradımızla devam ederiz. Devam etemiz de olda kimsin hali bizden? Emine Sabirova Kaşralı. Emine Sabirova siz sina. Uğramlarda qollar yawan Mingə rəxət күңелем Чөнки яңа ел бәйрәме Яңа ел көне Яңа уйлар, яңа уңыш Терәк булсын Кодабыз Өмін бердә ташламасын Юл булсын тигез Яңа ел, яңа утлар Яңа ел, яңа карлар Сау исән булыйк дуслар Иң якын дуслар Яңа ел, яңа утлар Яңа ел, яңа карлар Насыйп итсен туганнар Очрашу күп еллар Сәгать 12 тулганда Дус туганна җыелган Дәүләт башлыгы эфирдан Котлый ихластан Бүген бүләкләрне көтә Һәр бала, һәр гаиләдә Күңел ачып бәйрәм итик Яңа ел килә Яңа ел, яңа утлар Яңа ел, яңа карлар Сау исән булыйк дуслар Иң якын дуслар Яңа ел, яңа утлар Яңа ел, яңа карлар Насыйп итсен туганнар Очрашу күп еллар Яңа ел, яңа җимеш Ак теләкләр телибез Бергә һаман булыйк Сау сәламәт яшик Яңа ел, яңа утлар Яңа ел, яңа карлар Сау исән булыйк дуслар Иң якын дуслар Яңа ел, яңа утлар Яңа ел, яңа карлар Насыйп итсен туганнар Очрашу күп еллар Насыйп итсен туганнар Очрашу күп еллар Насыйп итсен туганнар Очрашу күп еллар Менә тапшыруны тәмамлыйса килми минем тик. Сау булышырга вакыт җитте. Нәкъ та шулай. Саубуллашабыз сезнең белән. Студияда булдык без икәү. Мин Байбулат. Һәм мин Исмия Гарипова. Пока!